إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен: Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен: Мөхәммәд ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип итсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр." Мөхтәрәм җәмәгать, безнең тормышыбызда очрый торган сынаулар, авырлыклар, алар дөньяның башыннан алып ахырына хәтле булачак чынбарлыклар булып торалар. Аллаһның һәрбер мәхлугына очрый торган күренешләр һәм шул мәхлуклар арасында аеруча кешеләргә очрый торган күренешләр булып тора. Аллаһ Раббыбыз Бәләд сүрәсендә әйтә: "Лaqad халaqнал инсана фи кабад." Дөрестлектә біз кешене авырлыкларда яраттык дип әйтә. Авырлыкларда барлыкка китердек ди. Шулай ук Табарак сүрәсе, Мөлк сүрәсенең 2нче аятында Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Аллази халaqал маута вал хаята лияблуакум айюкум ахсану амала." Аллаһ сезне сынар, сезне тикшерер өчен тормыш белән үлемне барлыкка китерде. Кайсыгызның гамәлләре иң яхшы, иң күркәм булыр микән? Ул куәтле, гафу итүче дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Бу аятларны күп ишетәбез җәмәгать. Бу аятларны еш ишетәбез. Һәм кемнән генә сорама, ул сиңа бу хакта күп иттереп сөйләп бирергә мөмкин. Мәчетләрдә бу хакта еш сөйләнә, һәм кемдер хәтта "Ну вот опять хәзрәт авырлыклар турында сөйли" дип әйтергә мөмкин. Әмма ләкин мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге хутбәдә әйтергә теләгәнем, безнең бу аятлар хакында теоретик яктан гыйлемебез бар. Теоретически без бу аятларны беләбез. Әмма ләкин әгәр дә Аллаһ сакласын, кемдә булса тормыш авырлыкларына юлыкса, ул җәмәгать капма каршы үзен тота. Капма каршы аның хәле, аның кыяфәте, аның гамәлләре капма каршы үзгәрә дә куя. Һәм ни өчен? Ни сәбәбе нәрсәдә? Чөнки без бу аятларны üstten генә өйрәнәбез. Без бу аятларны поверхностно гына өйрәнәбез. Ләкин Аллаһ Раббыбыздан
риза булу, аның хакында яхшы уйлау, сабыр итү төшенчәләре безнең акылыбыз белән калепләребезгә ни өчендер тирән кирмиләр. Һәм бу югалып калу, җиңелү күренешләренең галәмәтләре, признаклары кайсы бер кешеләрнең һәм бигрәк тә намаз укымаучылар арасында киң таралган үз-үзенә кул салу рәвешле чыгып китә. Һәм тормыш авырлыгы нинди генә проблемалар булмасынмы, әйме, кемдер җәмәгать, Алла сакласын, шушы чиршелешне, шушы проблемадан чыгуны үз-үзенә кул салудан күрә. Һәм Алла сакласын, бу җәмәгать бик тә зур булган гөнаһ булып тора. Кыямәт көнендә әгәр дә кеше иманлы булса да, намаз әһле булса да, бу дөньядан шул килеш китеп барса, кыямәт көнендә җәһәннәмдә үзен нәкъ шул ысул белән газаплаячак. Үзен нәкъ шул ысул белән үзенә инде авырлыклар китерәчәк. Икенче бер кешеләр, әгәр дә тормыш авырлыкларына юлыксалар, кара кайгыга баткан кебек, караңгылыкта йөриләр, күкрәкләре тулы кайгы эчендә саклап йөреп, хәтта психик авыруларга китерергә мөмкин, психик авыруларга чыгарга мөмкин. Кемдер җәмәгать, әгәр дә тормыш авырлыкларына юлыкса, очраса, үз-үзен парализованный шикелле хис итә башлый. Үз-үзен инде куллары төшкән, бер нәрсә эшлисе килми, бер-бергә кагыласы килми, үзен шушындый хәлгә төшереп инде үзен төшенкелеккә бирә. Кемдер Аллаһ сынаулары башланса, моны это моя черная полоса в жизни дип, төрле юраулар белән, төрле ырымнар белән инде юрый башлый һәм тормышын шушы суеверияларга батыра башлый. Ахыр чиктә хәтта кешеләрнең азы гына, кешеләрнең бик әзе генә тормышында ул очраган авырлыкларны үтә ала. Аллаһ Раббыбыз кушканча, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сабыр иткәнчә, аннан үрнәк алып гамәл кыла. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, тормыш авырлыклары, тормыш сынаулары, алар акчага гына кагылмый. Чөнки кайсы бер очракларда акча мәсьәләләре, акча проблемалары, алар бик тә вак проблемалар булып кала. Ничәмә мисал күргәнебез бар. Шулай бит, кеше затлы машинада аварияга очрый, ДТПга очрый. Әйме, машинасы янчелеп бетә, ватылып бетә. Берничә миллион хәтта ул инде нитергә мөмкин, калырга мөмкин. Шулай бит, акчасы югалырга мөмкин. Ләкин үзенең сәламәт булуы, үзенең бер җәрәхәтсез исән калуы бу җәмәгать аның өчен бик зур бер җиңү кебек булып тора. Аның өчен бик зур бер җиңеллек кебек булып тора. Һәм шуңа күрә безнең халыкта да әйтәләр инде, главный самый жив-здоров дип әйтәләр. Шулай бит, железо еще будет дип әйтәләр, әйме? Менә бу җәмәгать хак сүзләр булып тора. Кемдер мәсәлән, әгәр дә самолетка соңга калса, кайгыга төшә, күмелә башлый, шулай бит, инде акчам югалды, хәзер штраф бирерләр, тагын билет алырга кирәк булыр дип кайгырганда, шушы самолетның төшеп һәлакәткә очраганлыгын ишетеп, ул сөенә. Ни өчен? Чөнки аның шушы акча проблемалары ул чүп булып калды. Чөнки үзе исән калды, сәламәтлеге булды, әйме? Һәм үзе инде иминлектә калды дип сөенә һәм акча проблемасы шундук югала. Кызганыч, мөхтәрәм җәмәгать, ләкин тормышыбызда акча проблемаларыннан да авыррак булган күренешләр очрый. Кемдер җәмәгать юнсез әти-әнисен хөрмәт итмәгән балага, юлыга шуның белән сынала. Кемнеңдер әти-әнисе коры, тиран булып торалар, зулымлык китерәләр. Кемнеңдер гомере буена ире юнсез була, хатынын җәберләп, газаплап яши. Кемдер хатыны тыңламый торган, каршы әйтә торган, һәм инде һәр вакыт каршы чыга торган бер усал хатынга, юлыга һәм шуның белән тилмерә. Кемдер мөхтәрәм җәмәгать, Алла сакласын, сәламәтлеге белән сынала. Сәламәтлеге белән сыналып, тормышы буена авырлыкларда яши. Менә мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы проблемалар кайда гына карама, бөтен җирдә алар. Кайда гына карама, уң яктанмы, сул яктанмы, бөтен җирдә җәмәгать нәрсә күреп торабыз? Менә шушы проблемалардан беркемдә калмады, беркемдә имин калмады, беркемдә котылмады. Безгә нәрсә эшләргә соң? Ничек иттереп, әгәр дә мондый сынаулар, Алла сакласын, безгә очрасалар, без моны ничек иттереп үтәргә, моннан ничек исән калырга, ничек имин булырга икәнлеген без җәмәгать әгәр дә шәригате безгә җентекләп карасак, аннан барлык җавапларны да таба алабыз. Барлык тормышыбызда очрый торган авырлыкларга
бирелгән җавапларны күрербез. Һәм берничә кагыйдә бар. Һәм шул кагыйдәләр хакында сезгә әйтеп үтәсем килә. Һәм шул кагыйдәләрнең беренчесе авыр хәлгә, авырлыкларга, сынауларга юлыккан кеше ул белергә тиеш, ул бер үзе түгел. Бу дөньяда бөтен кеше рәхәтлектә, бөтен кеше иминлектә, тик ул бер үзе генә кайгыда утыра дип һичкем дә уйламасын, мөхтәрәм җәмәгать. Бу дөньяда мөселман булганысы да, мөселман булмаганысы да, яхшысы да, начары да, бөтенесе дә җәмәгать санала. Бөтенесе дә тормыш авырлыклары очрый. Һәм җәмәгать, әгәр дә изге кешеләр, әгәр дә күркәм кешеләр, әгәр дә иманлы кешеләр бу авырлыклардан имин калган булсалар, иң беренче итеп пәйгамбәрләр һәм илчеләр котылырлар иде. Әмма ләкин пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтте? Пәйгамбәрбездән бер вакытны Саъд ибн Аби Ваккас, Аллаһ аннан риза булсын, бу сахаба сорады: "Эй Аллаһ илчесе, кешеләр арасында иң зур авырлыкларга кемгә килә?" дип әйтә. Иң зур авырлыклар кемгә килә? Һәм шунда пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иң авырлары пәйгамбәрләргә һәм илчеләргә. Аннан соң изгелекләре, дәрәҗәләре түбәнрәк булган изге кешеләргә килә" дип әйтә. Һәм шулай итеп кеше диненә карап саналыр ди. Әгәр кеше динендә нык булса, аңа санаулар өстәлерләр дип әйтә. Ләкин динендә зәгыйф булса, аңа санаулары әзәйер дип әйтә. Һәм җир өстендә гөнаһсыз хәлдә йөри башлаганчыга хәтле авырлыклар кешене калдырмаслар дип әйтә пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә авырлыкларга юлыккан кеше, сынауларга юлыккан кеше син бер үзеңне түгел. Дөньяда һәрбер кеше яшәгән Аллаһның мәхлугы һәрберсе санала. Һәрберсе авырлыкларга юлыга. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, мөмин кеше бу авырлыкларга карап, икенче яктан карап фикерләргә тиеш. Һәм Аллаһ Раббыбызның әҗр савапларына өметләнеп сабыр итәргә тиеш. Икенче кагыйдә, мөхтәрәм җәмәгать, без моны һәммәбез дә белергә тиешбез. Аллаһ Раббыбызның барлык карарлары камил хикмәт белән кылына. Аллаһ Раббыбызның һәрбер карары, аның бөтен тәкъдире Аллаһ белгән хикмәт белән сугарылган. Һәм кеше әгәр дә бу хикмәтне белә алса, бу хикмәткә төшенә алса, әлхәмдүлилләh. Ләкин әгәр дә бу хикмәтне әгәр дә белмәсә, аңламаса, ул инде Аллаһ Раббыбызга гына хас булган шушы бөтен камил хикмәт иясе дип әйтәбез. Аллаһ Раббыбыз гына моны белергә, Аллаһ Раббыбыз гына белеп тора. Һәм ничәмә кеше, мөхтәрәм җәмәгать, исән сау-сәламәт яшәгән килеш, гөнаһлар кылганда, динсезлектә булганда, ниндидер бәла-казага юлыга. Һәм моның тәне җәрәхәтләнә, хәтта аяклары бәлки йөрми башларга мөмкин, мәсәлән, гарипләнә. Ләкин шул рәвешле ул нәрсә эшли? Ул иманга килә. Шул рәвешле намазга баса. Шул рәвешле Аллаһны таный башлый. Ничәмә кеше, мөхтәрәм җәмәгать, җинаятьләргә батып йөргәндә, гөнаһларга батып йөргәндә, төрле әшәклекләрдән ширканмыйча гөнаһлар кылганда, аны эләктереп алалар, аны утырталар, тоткынлыкка, төрмәләргә, башкаларга утырталар. Һәм ул шунда утырып, фикер йөртеп, шунда Аллаһ Раббыбызга иманга килә, аны таный башлый. Намаз әһле була, мөхтәрәм җәмәгать. Менә шулай итеп, ул инде менә шул җирдә тоткынлыкта булса да, ул нәрсә? Үзенә иң зур нигъмәт, иман нигъмәтен Аллаһ Раббыбыз белән кабул итеп ала. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Кәһф сүрәсен искә төшерегез. Кәһф сүрәсе, шулай бит? Анда әти-әни нәрсә эшләделәр? Баласыннан мәхрүм калдылар. Шулай бит? Кичкенә балалары юк булды. Һәм җәмәгать, һәрбер әти-әни өчен баланы югалту ул бик зур кайгы. Баланы югалту ул бик зур тормыш сынавы. Аны бик әзләре генә үтеп чыгалар. Ләкин алар шушы югалтканнан соң Аллаһ Раббыбыз аларга икенче бала насыйп итте. Нинди бала? Картлык көннәрендә дә әти-әнисен саннап, әти-әнисен хөрмәтләп, күркәм рәвештә яши торган изге бала насыйп итте. Һәм менә бу җәмәгать Аллаһ Раббыбызның инде һәрбер эше хикмәтле булганлыгын күрсәтә. Кемдер беренче тапкыр әгәр дә юлыкса, ул аны авырлык дип кабул итә.
ләкин ахыры чиктә Аллаһ рәхмәте белән бу аның авырлыгы аңа ниғмәткә үзгәрергә мөмкин, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә менә бу хакта уйланырга кирәк, менә бу хакта фикер йөртергә кирәк һәм Аллаһка таянырга кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Ләкин кызганыч, күп кенә кеше бу хакта һич тә уйланмый. Өченче кагыйдә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз белеп торырга тиешбез. Һәммәбез дә Аллаһ Раббыбыз бердән-бер кодрәтле ярдәм итүче. Бердән-бер барлык казалардан саклый ала торган яклаучы булып тора. Һәм Аллаһ Раббыбызның кодрәте шиксез, ул бар нәрсәне күреп тора. Хәтта хадисләрдә әйтелә, Аллаһ Раббыбыз үзе хакында әйтә, минем рәхмәтем минем ачуымны уздырды дип әйтә. Моя милость обогнала мой гнев, дип әйтеп Аллаһ Раббыбыз кутси хадистә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә әни кеше ничек иттереп баласына шәфкатьле, рәхимле, шулай бит. Ул баласы өчен бар нәрсәне эшләргә әзер, ул баласын ярата, рәхимле, шәфкатьле. Аллаһ Тәгалә үзенең кулларына шул әнидән дә мәрхәмәтлерәк, шул әнидән дә шәфкатьлерәк булып тора. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбызның тәкъдире, язмышы хикмәтләр белән сугарылган. Күп кенә вакытта без моңа төшенә алмыйбыз, ләкин һәммәсе дә безне Аллаһка гына таянырга, аңа гына тәвәккәлләргә, аңа гына ялварып ярдәм сорарга, искәртергә тиеш. Дүртенче кагыйдәдә, мөхтәрәм җәмәгать, галимнәр әйтәләр, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең данлыклы хадисендә Абдуллаһ ибн Габбаскә васият кыла. Завещание ясый, берничә киңәшен бирә. Һәм ул хадисне Имам Нәвавиның 40 хадисләр җыентыгында таба аласыз. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, синең тормышыңда булган вакыйга, хәл, ул бер кашанда сине шитләтеп узмас иде. Һәм сине шитләтеп узган бәла-каза, ул бер кашанда сиңа очрамас иде, дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ягъни синең тормышыңда, язмышыңда булган нәрсә генә булмасын, нинди генә вакыйга булмасын, рәхәтлеге дә, авырлыгы да, Аллаһ Раббыбыз аны сиңа билгеләгән. Син нәрсә генә эшләсәң дә, кайда гына барсаң да, ул барыбер синең белән булыр иде. Һәм шулай ук кайсы бер вакытта без шаккатабыз, машинада йөргәндә менә-менә төртелергә калды, исән калдык. Кайсы бер вакытларда барганда менә-менә машина астына керә язладым, җәяү барганда читкә китеп калдым. Менә-менә кем беләндер очрашып, ниндидер бер ни булды, һәм шуннан исән имин калдым дип еш ишетәбез андый сүзләрне, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Аллаһ Раббыбыз бу авырлыкларны безгә димәк тәкъдир кылмаган, нәрсә генә эшләсәң дә ул синең белән булмас иде. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә безнең халыкта да әйтәләр, әйме, чему быть, того не миновать дип әйтәләр. Менә бу җәмәгать бик тә хак сүзләр. Аллаһ Раббыбыз тәкъдирдә инде безгә нәрсә дә булса насип итмәсә, ул безнең белән бер кашан да булмаячак. Ләкин үзенең хикмәте белән берәр нәрсә була калса, аны бер кашан да без аннан шитләтеп, кырыйлатып узып китә алмабыз. Һәм шуңа күрә менә кайсы бер кешеләр авырлыкларга юлыкканда төрле сүзләр әйтәләр. Күферлек сүзләр сөйлиләр. Нигә булай булды? Нигә бу бит гаделсезлек? Эй Раббым, ник син мине ташладың? Фәлән, түгән. Менә шуның ише сүзләр. Бу җәмәгать бик зур гөнаһлы сүзләр. Бу сүзләр синең тормышыңны берничек тә үзгәртми. Бу сүзләр синең язмышыңа берничек тә тәэсир итми. Әмма ләкин синең гөнаһларыңны арттыралар. Синең хәлеңне авырайталар. Бу дөньяда булмасын, ахирәттә аның җәзасын күрәчәксең. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә мондый ачылы сүзләрнең җәмәгать бер файдасы да юк. Һәм шуңа күрә мөэмин кеше, мөселман кеше нәрсә генә булмасын, ул кайгырырга мөмкин. Ул бәлки хәтта еларга мөмкин. Пәйгамбәрбез елады. Үзенең малаен күмгәндә елады, кайгырды. Әмма ләкин авызыннан бер гөнаһ сүзе дә чыкмады. Авызыннан бер ризасызлык сүзе дә чыкмады, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә бу аның үрнәге һәммәбезгә дә күркәм үрнәк булып тора. 5нче кагыйдәдә, мөхтәрәм җәмәгать, без белергә тиешбез. Без Аллаһ хакында нәрсә уйласак, Аллаһ Раббыбыз нәкъ шулай безгә эшләр. Хадистә әйтелә, Пәйгамбәрбез Аллаһ Раббыбызның сүзләрен китерә, кутси хадистә. Аллаһ әйтте: "Әнә инда занни абди би, фәльязунна би ма яша." Минем кулым минем хакта нәрсә уйласа, мин шулай булырмын дип әйтә. Һәм нәрсә теләсә, шуны уйласын дип әйтә Аллаһ Тәгалә.
Һәм шуңа күрә без җәмәгать уйлаганда Аллаһ Раббыбыз инде безне ташлады, өметебезне киссәк, әгәр дә без инде Аллаһ рәхмәте безгә тимәс дип кайгырсак җәмәгать, ахыр чиктә ул нәкъ шулай да булачакты. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә һәммә безгә дә былай дип Коръәндә Юсуф сүрәсендә Яқуб пәйгамбәрнең сүзләрен китерә. Яқуб пәйгамбәр әйтә: ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. Яқуб үзенең улларына әйтте: Аллаһ рәхмәтеннән өметегезне өзмәгез. Аллаһ рәхмәтеннән бары тик имансызлар гына өметләрен өзәләр дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә бу аятлар хак сүзләр. Менә бу җәмәгать хадисләр ул хак сүзләр. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбызга бары тик яхшысын уйлап, аңа ялварырга тиешбез. Аның тәкъдирендә яхшысына гына өметләнеп, без җәмәгать дугаларыбызны кылырга тиешбез. 6нчы кагыйдә, һәм ул һәрбер мөэминдә булырга тиешле кагыйдә Аллаһтан риза булу. Без Аллаһның куллары, алдагы тормышыбызда ни язылганын белмибез. Нәрсә булачагын, Аллаһ безгә нәрсә әзерләгәнен белмибез. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз рәхимле, шәфкатьле, мәрхәмәтле, ул безнең яклаучыбыз дип Аллаһтан һәм аның тәкъдиреннән риза булырга тиешбез. Һәм бу җәмәгать тәкъдирдән риза булу, тәкъдиргә тел теш тидермәү, ул иманның 6 баганасының берсе. Чөнки мөэмин кеше ул Аллаһка ышанырга тиеш, ул фәрештәләргә ышанырга тиеш, ул изге китапларга ышанырга тиеш, ул пәйгамбәрләргә ышанырга тиеш, ул кыямәт көненә ышанырга тиеш һәм Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә иман китерергә тиеш. Һәм Аллаһ Тәгаләгә тәкъдирнең иманның бер өлеше ул тәкъдирдән риза булу. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ризалык күрсәтү ул һәммәбездән дә таләп ителә торган эш. Аллаһ Тәгалә Тәгабун сүрәсендә әйтә: وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ. Кем Аллаһка иман китерсә, Аллаһ аның йөрәген туры юлга күндерер ди. Һәм бу аятны укыгач, Галькама исемле бер галим булай дип әйткән: бу аят ди авырлыкка очраган кеше хакында. Әгәр дә аңа авырлыклар килсә, бу Аллаһның тәкъдире белән килде дип уйлый. Шул тәкъдиргә ризалыгын күрсәтә һәм Аллаһка буйсына дип әйтә шушы галим. Һәм шул вакытта Аллаһ рәхмәте белән Аллаһ аның йөрәген дә туры юлга күндерер. Һәм соңгысында мөхтәрәм җәмәгать әйтеп үтәргә кирәк, бер генә кайгы хәсрәт тә, бер генә авырлык та бер үзе килми. Нинди генә авырлык булмасын, нинди генә кайгы хәсрәт булмасын, аның артыннан барыбер һичшиксез җиңеллек киләчәк. Аллаһ Раббыбыз Инширах сүрәсендә әйтә: فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Дөреслектә һәр авырлыктан соң җиңеллек килә. Һәр авырлыктан соң җиңеллек килә. Һәм бу аятны укыгач, Ибн Аббас Коръәнне тәрҗемә итүче, тәфсир кылучы зур бер галим, сахаба әйтте: бер авырлык бер кашанда ике җиңеллекне җиңмәячәк дип әйтте мөхтәрәм җәмәгать. Һәм җиңеллек һичшиксез булыр, һәм әҗр савабы да булыр мөхтәрәм җәмәгать. Тормышыбызда очраган, тормышыбызда булган һәрбер авырлык өчен, һәрбер кайгы өчен кешенең, мөэминнең, мөселманның гөнаһлары гафу кылыныр, әҗр саваплары язылыр. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: кыямәт көнендә авырлыкларда, авыруларда ширләр белән яшәгән кешеләргә Пәйгамбәрбез әйтте: кыямәт көнендә авырлыкта, авыруларда ширләр белән яшәгән кешеләргә нинди әҗр савап биргәннәрне күреп, сәламәтлектә яшәгән кешеләр теләрләр ди, дуа кылырлар ди, бөтен тәннәребез дә шулай җәрәхәтләнсә иде, бөтен тәннәребез дә шулай кайшылар белән киселсә иде дип теләрләр дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Әйе мөхтәрәм җәмәгать, бәлки кемгәдер бу сүзләр сәеррәк булып ишетеләдер. Кемдер бәлки моны аңлап бетерә алмыйдыр. Әмма ләкин бу мөхтәрәм җәмәгать, бу дөнья авырлыкларына сабыр итү, түзү кешегә кыямәттә зур әҗр саваплар китерер. Һәм кеше ахирәттә булгач, Аллаһ каршына баскач, инде бетте мәңгелек тормыш, менә җәннәт, менә җәһәннәм.
шул вакытта дөньядагы авырлыкларны чүпкә дә санамас. Эй Раббым, әҗр савапларыңны бирсәң иде. Эй Раббым, шушы гариб, гораба кебек мин дә тилмереп яшәсәм иде, мин дә шулай кискәләнгән булсам иде, миңа да шулай әҗр саваплар булса иде, дип теләрләр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, һәммәбездән дә таләп ителә, нәрсә генә булмасын тормышыңда Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһ хакы өчен сабыр итәргә тиешсең. Әгәр дә әҗр савапларыңны телисең икән, әгәр дә гөнаһларыңның югалуын, чистарынуын телисең икән, сабыр итүең тиешле. Һәм инде Аллаһ Раббыбыз барыбызны да бәла-казалардан сакласа иде, безгә ныклы иман, күркәм сабырлык бирсә иде, гөнаһларыбызны ярлыкаса иде, һәм әҗрләрне мулдан биреп, җәннәт әһелләреннән кылса иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.